Туган телем әдәбият буенча яшь укытучыларның Бөтәрәсәй форумы быел Өфөлә үтте. Республикала башкорт телем әдәбияты буенча белгечләр әзерләүче терәк уку йортларының бере Мифтахетдин Акмулла исемендәге Башкорт дәүләт педагогия университеты форумның төп майдансыкларының бере булды. Хаумагыз эфирда интервью студияла Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы Мифтахетдин Акмулла исемендәге Башкорт дәүләт педагогия университетының Башкорт филология факультеты деканы, филология фәннәре докторы профессор Ләйлә Хөсәйнова. Хаумагыз. Ләйлә Мифтахетовна, туган телем әдәбияты буенча яшь укытучыларның форумының майдансыкларының бере һезнең факультет булды. Бөтәрәсәйдән һәм Волга-Бой федераль округыннан килгән кунаклар һезнең тәҗрибә турында нинди фикерләр әйтте? Һезнең нинди тәҗрибәне Бөтәрәсәйгә өлге итеп таратырга мөмкин? Сынлапта әле яңа гына зур гына сарау үтеп китте мәгариф министрлыгы белән берлектә. Әйткәндәй, ул хатта дәвамы дип әйтергә кирәк, башкорт теле һәм әдәбияты укытучыларының союзының дәвамы дип әйтәктә була. Чөнки ошо союзда безнең Акмулла университетында башкорт теле буенча укыткан яшь укытучыларның майдансыгы үткәйне. Без унда азмы-күпме тәҗрибә туплап, яшьләргә, яшь укытучыларга нинди һораулар кызык икәнен барлап та алгайнык. Инде менә яңа гына үзебезнең Россия буенча 13 төбәктән яшь укытучыларын, туган тел укытучыларын кабул итеп, уларга инде хәзер Башкортстанның матур мисалын, кирәкле тәҗрибәһен күрсәтү мөмкинлеге булды. Бу яһәттән мин уйлыйм, майдансык дөрес хайлангандыр дип, һәм 2 көн дәвамында бик күп саралар, төрле форматта барган сараларда киләсәктә үзенең туган телен халкына, балаларга yetkә торган укытучыларга дәрт, дарман биреп, тәҗрибә менән уртаклашу мөмкинлеге булды. Укытучылар һездә әзерләнә. Башкорт теле әдәбияты буенча. Буны әлеге вакытта уларны нинди шартлар буенча кабул итәгез? Бердәм дәүләт имтиханын ничек тапшырырга тиештәр? Нинди фәннәр буенча? Югары уку йортларында иң матур мәлкәле бетте. Бердән кәмендә 5 ел укыган, хәтта 3 ел ярым укыгандар Лабаситтан торып уку бүлегендә колледждан килгән студентлар кулларына диплом ала. Укуларын тәмамлап, хәзер инде олы тормышка чыгып, үзе белгес буларак мәктәпкә һәм башка урыннарга барып, башкорт теле буенча алган белемен халыкка yetkерә. Һәм шул ук вакытта кабул итү кампаниясе эш башлана 20 июньдә тәүге абитуриентлар үзләренең документларын тотып Акмулла университетына килде. Бу куанычлы хәл һәм бер елдагы яңа программалар белән әлбәттә иң беренче башкорт теле укытучыларын әзерләү максатында эшебезне башлап торабыз. Менә шундый бер матур усырда әлегә эш белән мәшгульбез. Нинди яңалыктар белән каршылагыз? Нинди юнәлештәр бар хәзер? Елдагы программаларда яңарттык. Быелгы елда без иң беренче полилингваль мөхиттә эшләй алырлык белгечләрне әзерләргә дигән ниятән безнең факультетта, Башкорт филология факультетында инглиз төрек, инглиз кытай, инглиз гарәп төркемнәрен тәкъдим итәбез. Һәм менә ошо бүлектәргә үзебезнең инновацион булган башкорт гимназияларынан, лицейларынан укучыларны көтеп калабыз. Ягъни ул балалар, әгәр дә мәктәптә бик һәйбәтле башкорт телен өйрәнгән икән, уларга өстәлмә тагында 2 сит телдән белгечлек биреп, улар башкорт телен белгән, инглиз һәм кытай теле укытучысы яки белгесе булган, инглиз һәм гарәп теле буенча тәрҗемәсе булган, менә ошо юнәлештә булган дигәнек. Чөнки полилингваль белем бирүнең төп максаты туган телне белү, рус телен белү һәм тагында кәмендә 2 сит телне белү дигән максат куела. 3 телне бер юлы алып барып булмай, әгәр дә инде база мәктәбендә, үзенең мәктәбендә ул тулы программа укып килгән икән, менә шундый укучылар өчен махсус рәвештә өр-яңа шундый программалар тәкъдим итәбез. Бюджет урындар бар, 34 урын булырга тиеш. Менә ошо урынга көтеп калабыз, иң шәптәрен көтеп калабыз. Әзрәк кенә тәҗрибәбез бар ине. Алдагы елда без 2 ел рәттән инглиз гарәп төркеме дип җыйгайнык. Бик матур төркемдәр булды ул. Унда конкурс иң зуры булды. Югары баллар белән килделәр. Аермаһы нимәлә? Традицион рәвештә әгәр дә башкорт теле әдәбияты, инглиз теле, башкорт теле әдәбияты, рус теле калган икән, уларга без 2 имтихан белән кабул иттек. Бердән дәүләт имтихандары был рус теле елдагысы һәм җәмгыять телләре, общество знания предметы буенча исәпкә алабыз быелга. Бына бу яңа программаларга, инглиз теле белән бәйле программаларга, унда тагында бердәм дәүләт имтиханының һөҗүмтәһе кирәк, уны хайлау мөмкинлеге бар. Икәүдә исәпкә алабыз. Я инглиз теле буенча, яки әдәбият буенча. Әйткәндә, инглиз теле дип аерым куелмаган. Унда сит телдәр дип куелган. Безнең республикала Кытай теле буенча БДИ биргәннәр бар, француз теле буенча БДИ биргәннәр бар. Әгәр дә ошондай абитуриентлар бар икән, улар юнәлешкә укырга инә ала.
Һеҙгә килгәндә ниндидер өстәмә үҙегеҙҙең имтиханығыҙ бармы? Әйе, үҙебеҙҙең менә бигерәк тә башҡорт бүлегенә йыйған ваҡытта үҙебеҙҙең вуз үткәрә торган имтихан бар. Шуға күрә беҙҙең әҙерәк кенә даталар үҙгәрә. Мәҫәлән, бөтә уҡыу йорттарына 20 июньдән башлап 25-нә тиклем документтар ҡабул ителә икән. Вуз үҙе үткәргән имтихан булган йүнәлештәргә 20 июльдә документтар ҡабул итеү туҡтала. Ягъни һеҙҙең факультетта 20 июльгә тиклем документтар тапшырып өлгөрөргә кәрәк. Әйе. Ҡайһы ваҡытта үкенескә ҡаршы хаталанып китәләр, һуңлап киләләр, хатта сәғәтләп һуңлап килһә лә, ул система беҙ уны боронғоса ҡағыҙ менән алып ултырмай, электрон форматта алына, хатта беҙгә килеп биргән ваҡытта ла бөтәһе лә системаға индерелә. Шуға күрә төгәл генә ваҡытта тәғәйен генә килеп етеүҙәрен көтөп ҡалабыҙ. 20 июльдең нисәгә тиклем ҡабул итәһең? Мәскәү ваҡыты менән сәғәт 5-кә тиклем. 5-кә тиклем? Әйе. Документтарығыҙҙы килтереп өлгөрөгөҙ тибеҙ. Өлгөрөргә кәрәк була. Ә нинди имтихан бирәләр? Имтихан башҡорт теле һәм әҙәбиәте буйынса тест һорауҙары һәм шулай уҡ 2 этаптан тора ул. Уларҙың белем кимәлен, аралашыу кимәлен тикшереү өсөн беҙ яҙма формулалар әҙерләгәнбеҙ. Онлайн форматта бирергә мөмкин. Был бына шул пандемияның бер яҡшы яғы тороп ҡалды бит инде. Онлайн форматта документтарҙы ҡабул итеү дауам итә. Килеп тапшырырға мөмкин, онлайн тапшырырға мөмкин. Дәүләт ярҙамы, госуслуги тип әйтә бит, хеҙмәтләндереү ашлар документтарҙы ебәрергә кәрәк. Былай йыл дауамында бик күп кенә профориентацион саралар үткәрҙек һәм нигеҙҙә белгәндәдер дип уйлайым инде. Тик ана шул һайланып яки башҡасараҡ дип әйтәйем икән инде, пландары үҙгәреп китеп, ваҡыттарын иҫәпкә алмайынса, иң беренсе теүәл ошо һалынған талаптарға ваҡыт менән бәйле. Документтар буйынса былай беҙҙең тәжрибә күрһәтеүе буйынса хаталар киткәне юҡ, сөнки паспорт һәм башҡа документтарҙы бөтәһе лә белә. Берҙәм дәүләт имтиханының һөҙөмтәләрен беҙ электрон вариантта үҙебеҙ ҡарайбыҙ. Уның өсөн бер ниндәй ҡағыҙ китерергә кәрәкмәй. Һәм тағын да бер мөһим моменты, бигерәк тә бына һуңғы йылдарҙа башҡорт теле менән бәйле олимпиадаларда, конкурстарда ҡатнашҡандар икән, уларҙың һөҙөмтәләрен абитуриенттар үҙҙәре китергә тейештәр. Сөнки улар бик һәйбәт кенә бал бирә. Өҫтәлмә бал бирә, уҡырға ингән ваҡытта хатта 1 бал хәл иткес булырға мөмкин. Әлеге лә баяғы шул бюджет урынға инеү өсөн. Беҙҙең уҡыу йортонда былтырғы йылдан башлап башҡорт филология факультетына уҡырға ингән ваҡытта республика кимәлендә үткәрелгән башҡорт теле һәм әҙәбиәте төбәк-ара тип атала ул, олимпиадаһында еңгән уҡыусыларға, призерҙарға өҫтәлмә бал ғына түгел, өҫтәлмә аҡса алыу мөмкинлеге лә бар уҡырға ингәндә. Һеҙгә уҡырға инәләр икән, улар стипендияға өҫтәмә түләүҙәр ала. Әйе, Аҡмулла олимпиадаһы өсөн дә түләүҙәр ҡаралған. Былтырғы йылда беҙҙең алды, хәҙер 2 йыл рәттән алалар. Ундай студенттар бар уҡырға, улар алдан уҡ Аҡмулла олимпиадында ҡатнашып, ошо уҡыу йортон һайлағандар бар бит инде. Һәм шулай уҡ Рәсәй кимәлендә үткәрелгән Төньяҡ көнсығыш олимпиадаһының еңеүселәренә, призерҙарына ла шулай уҡ махсус түләү һәм өҫтәлмә балдар ҡаралған. Ә ниндәйҙер конкурс һөҙөмтәләр иҫәпкә алынамы? Конкурс ваҡыт үҙебеҙ үткәргән конкурстар тураһында һүҙ барһа, ул конкурстар әлбиттә иң беренсе был абитуриенттар менән танышыу, уларҙың теләктәрен, уларҙың киләсәктә ниндәй йүнәлеш һайлауҙарын өсөн эшләнгән. Улар барыһы ла иҫәпкә алына. Улар ҡағиҙә булараҡ һәр уҡыу йорто үҙе үткәргән конкурстар иҫәпкә алалар. Урал Батыр эпосын яттан һөйләү конкурсы менә шулай уҡ ҙур кимәлдә үткәрелгән конкурстарҙың береһе бит инде ул. Әлбиттә, ошо конкурста еңгәндәрҙе көтөп ҡалабыҙ. Ни өсөн тигән ваҡытта тап беҙҙең Аҡмулла университетында башҡорт фольклоры ғилми тикшеренеү үҙәге эшләй, Розалия Солтангареева улар менән эшләй. Быйылғы йылда бит ҙур шундай бөтә халҡыбыҙ өсөн мөһим дата 8 июньде иғлан итеп, хәҙер Урал Батыр эпосына бөтөнләй икенсе ҡараш, уны үҫтерергә кәрәк. Менә шул Урал Батыр эпосын яттан һөйләүселәр конкурсына еңгән балалар килеп, Сәсәндәр мәктәбендә шөғөлләнеп, Розалия Солтангарееваның мәктәбендә уның менә алмашсыһы булып үҫеп китһен дигән теләк бар. Һәм уларҙы беҙ әле күрәбеҙ, улар бөтә Рәсәй төрлө уҡытыусылар конкурстарында еңеү яулай. Ҡағиҙә булара шулай. Балалар әгәр дә һәләтле була икән, бигерәк тә уҡытыусылар менән шөғөлләнә икән, ул уҡыусыларҙы бөтә конкурстарҙа ҡатнаштыралар. Уныһы ла һәйбәт, әлбиттә. Ул сыныға, һынау үтә, әҙерлек үтә бит инде. Һәм әҙерлекле килһә, беҙгә улар менән артабан эшләү лә еңел. Бер нисә йыл элек һеҙ Ҡырғыҙ республикаһынан килгән студенттарҙы ҡабул иткәйнегеҙ. Улар ни хәлдә әле? Нисәнсе курсҡа еттеләр һәм башҡорт телен нисек өйрәнә? Ҡырғыҙ төркөмө бик матур эшләп китте. 3-нче курс тамамлап йөрөйҙәр. Тәүге төркөм бына 4-кә күсәләр. Уларҙың 4-нче курста бөтә ошо педагогик йүнәлештәге студенттарҙың матур практикаһы башланып китә, педагог практикаһы. Беҙ ошо ҡырғыҙ теле буйынса булған өлөшөн уларға Ҡырғыҙстанда үтеү мөмкинлеген бирәбеҙ. Әйткәндәй, ул төркөмдә беҙҙең Рәсәй студенттары
семестрла утыра. Кыргыз теле буенча кыргыз-инглиз төркемендә утыралар. Ике кыз уларда Кыргызстанга барып үтү мөмкинлеге бар. Шуннан соң икенче, өченче курста улар кыргыз төркеме, кыргыз-инглиз төркеме ине. Быелгы менә берде тәмамлайдар кыргыз теле, рус теле төркеме йыйгайнык. Һәм 25нче елда менә башланып торган инде кабул итү кампаниясында тагында кыргыз-инглиз төркеме тәкъдим итәбез. Әйткәндә, әгәр дә үзебезнең Рәсәйнең, Башкортстанның мәктәбендә белем алып инглиз теле буенча махсус үсешергә теләйләр икән, ошо юнәлешкә сакырып калабыз. Бердәй кыргыз балаларын башкортча өйрәткән кебек, үзебезнең балаларны инглиз теленә ошо төркемдә өйрәтү мөмкинлеге бар. Чөнки монда бюджет урыннар бар. Безнең студентлар ошо кыргыз төркемендә укыгалар да, улар бик матур башкортча һөйләшәләр. Ишеткәнебез бар, һәм студентларыгызның уңышлары турында хәбәрдарбыз. Левин хатында һездә тагы бер уникаль төркем булган. Ул да булһа башлангыч классларда башкорт телен укыту методиканы укыган. Менә ошо юнәлештә без 20нче елда Гафри районында булган форумдан, башкорт теле һәм әдәбияты укытучыларының тәүге форумыннан соң аскайнык. Ул төркемдәр әле тамамламанылар. Бер төркем күсә 5нче курска бара, 4нче, 3нче курсталар. Ике төркем йыйгайнык без башкорт теле әдәбияты башлангыч класслар дигән, ике төркем йыйдык башкорт теле әдәбияты мәктәпкәсә логопед дигән төркем, һәм бер төркем ул безнең башкорт теле һәм әдәбияты мәктәпкәсә белем бирү дип. Улар хәзер 3тә, 4тә, 5тә. Шуны әйтергә кирәк, улар 90% эшкә урынлашып эшләп йөриләр. Укытырда эшләп тә. Ондай мөмкинлек бар димәкәдән. Ондай мөмкинлек бар, һәм улар өлгерәләр, чөнки уларның профильләре туры килә. Улар башлангыч класслар укытучысы булып эшләп йөриләр, башкорт теле укытучысы булып Өфе калаһында, хәтта Иглина районында бер йөндә эшләп йөргәннәр бар. Бу теге практика хәттән нык юнәлешле төркем булды. Программа булды. Без ул программага әйләнеп кайтырбыз. Әлегә менә кабул иткәннәрен сыгарып, уларның артабанга эшкә урынлашуын күзалларга кирәк. Чөнки программаны кабул итеп, әгәр сыгарып итеп һәм күрергә кирәк. Әйе, ана шул вакытта ул программа сынлап та отошлы булды, сынлап та кызыклы булды. Һәйбәт юнәлешле, максатлы абитуриентлар килде һәм эшкә урынлашып, үзләренең алган белемен практикала кулланып дип әйткән вакытта әйләнеп кайтырбыз. Булай хорайдар, Иректә башлангыч классларда күп хорайдар, чөнки бөтен Рәсәй буенча башлангыч класслар укытучылар җитмәй. Шуннан соң кыргызларга әйләнеп кайткан вакытта 24нче елның декабреннән башлап без чит илдә Рәсәй укытучы программасына, проектына кушылып киттек. Бу проектта бага тиклем студентлар булмай торгайны, инде әзерлекле менә шундай методик яктан һәм теоретик яктан әзерлекле студентлар Кыргызстан мәктәпләрендә укыта алу мөмкинлеге булды. Уларга акча түләнделәр, аена 2,5 мең акча алып торып, 3 ай эшләп кайттылар, безнең бик матур итеп, уларны яраттылар. Үзебезнең халык битендә якын халык, хәрдәш халык. Тагын да сакыруга алдык. Менә ошо студентлар шулай ук менә башка бүлектә булһалар, әлбәттә специалист туры кидергә тиеш. Монда хоранлар башлангыч класс укытучыларын хоранлар, рус теле буенча укытучылар хоранлар. Шугала менә быел тагын да башкорт теле әдәбияты, рус теле юнәлеше буенча студентлар кабул итәбез. Бер һүз әйткәндә, Мифтахетдин Акмулла исемендәге Башкорт дәүләт педагогика университетының башкорт филология факультеты ул мөмкинлектәр факультеты. Шулай бит. Әйе, мөмкинлектәр факультеты бик дөрес әйтәһегез. Һәм ана шул мөмкинлекте абитуриентлар, уларның ата-әсәләре ыскындырмаган. Менә мәле, әле вакытта дөрес кенә уйлап, берничә вариантты хайлап, документлар вакытында гына халып, тиешле вакытта үзебез үткәргән имтиханга инеп, белемнәрен күрһәтеп, киләсәктә урындар күп ул бер яктан. Мәсәлән, бакалавриатка 72 урын тик бакалаврларга гына. Моннан тыш ситтән торып уку бүлегендә 16 урын бар. Магистратура 30 урын бар, көндәлге һәм ситтән торып уку бүлегендә. Максатлы килгәннәр, максатлы килгән балаларга үзләренә уку охшай. Безгә улар мәшләү, уларны үстерүе һәм киләсәктә шундый теге башкорт телен, мәдәниятен бөтен нимә укытусыннан башлана. Менә шундый үзәк булып калып, эшләү өчен безгә һәйбәт, белемле, максатлы абитуриентлар кирәк. Һәм улар килер дә дигән шансларга рәхмәт әңгәмәгә. Хөрмәтле тамашачылар, Мифтахетдин Акмулла исемендәге Башкорт дәүләт педагогия университетының башкорт филология факультеты деканы Ләйлә Хөсәйнова мәгълүматлаштык. Игътибарыгызга зур рәхмәт.